Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмәин. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәдә булганда аңа шундый төш керә. Аңа имеш Кәгъбәтулланың ачкычлары бирелгән һәм ул гомрә гамәлләрен кылган, ягъни таваф кылган, сәгый кылган, аның белән сахабәләр булган һәм кайсы берсе чәчләрен кырганнар, кайсы берсе чәчләрен алып ихрамнан чыкканнар. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм шушы төшен инде сахабәләренә сөйли. Вә без беләбез, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә бер вакытта да ялган, ялгышып керә торган төшләр булмаган. Аның һәрбер күргәне ул дөрес төш булган. Билгеле инде сәхабәләр бу хәбәргә бик нык сөенәләр, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм күргән икән, димәк, алар инде озакламай барып гомрә кылачаклар. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм белән кайбер чыганакларда 1400 дип әйтелә, кайбер чыганакларда 1500 кеше Инде юлга әзерләнә башлыйлар һәм алтынчы һиҗри елны, бу инде 628 нче елга туры килә, Зөлкәгъдә аеның бересе көнне, дүшәмбе көнне юлга чыгалар Мәккәгә гомрә кылырга дип. Вә Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде үзенең киемнәрен яхшы итеп юып, чистарып, чистарынып, пакьланып, инде әзерләнеп чыга һәм үзе белән корбанлыкка хайваннар да ала. Зөлхуләйфә дигән җирлеккә җиткәч, бу инде Мәдинәдән бер 15 чакрым тирәсе була ул вакытта, Зөлхуләйфә дигән җирлеккә җиткәч, алар ихрам халәтенә керәләр. Һәм инде үзләре белән бары тик ул вакытта мусафирлар гына йөртә торган әйбер, инде ул җиңелчә генә кораллану, ягъни инде кыннарында булган кылычлар гына алалар. Һәм инде юлга чыгалар. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм алдан шушы гаскәре дисәк тә була инде сахабәләр алдыннан инде бер кешене Хузага кабиләсеннән булган бер кешене инде юлны карап барырга дип җибәрә. Ул инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә булган юлда булган хәлләрне нинди кабилә нәрсә эшләгәнен аңа инде җиткереп тора. Һәм инде Ахабиш дигән кабилә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә каршы сугышырга әзерләнгәнен хәбәр итә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм инде сәхабәләре белән фикерләшә нишләргә кирәк икәнлеген һәм Әбу Бәкр радиаллаһу анһу инде әйтә, без бит гумра кылырга гына барабыз ди, һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм алар кырында туктамыйча узып китә. Һәм Мәккәгә илтә торган төп юлда Халид ибн әл-Валид 200 кешелек гаскәр белән килеп чыга. Һәм бу инде Кура Гамим дигән юл була, бу инде төп юл була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламгә Халиднең шушылай итеп әзерләнеп торган хәбәр итәләр. Һәм өйлә намазы укыганда Халид ибн әл-Валид мөселманнарның намаз укыганда аларга һөҗүм итергә була икәнлекләрен күреп ала. Һәм инде ул фикерли дә, икенче намазны укыганда, ягъни икенде намазын укыганда мин аларга һөҗүм итермен дип уйлый. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә хауф намазы уку тәртибе иңә. Хауф намазы ул инде фикх китапларында аңлатылган, мөселманнарның әмире гаскәрне ике өлешкә бүлеп куя һәм инде берсе белән намаз укыганда, бер рәкәгать укыганда, икенче төркеме инде аларны саклап тора. Икенче рәкәгатькә баскач, алар урыннары белән алышлана. Һәм инде менә шушы намазны Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә аңлатып бирә һәм Халид ибн әл-Валидның ниятләгән әйбере тормышка ашмый кала. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу юлдан Кура әл-Гамим юлыннан алып китми, башка тау араларыннан алып китә. Һәм Халид ибн әл-Валид шушы мөселман гаскәре күтәргән тузанны күреп, ул инде мәккәлеләргә хәбәр итергә дип ашыга. Сәниятул Марар дигән җирлеккә җиткәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең дөясе Әл-Касва тезләнә. Бөтен кеше инде аны бастырырга тели, ләкин инде ул басмый. Һәм сәхабәләр әйтә башлый, Касва киреләнде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, юк, ди, Касва киреләнми, чөнки ул аның гадәтеннән түгел, ул аның холыгыннан түгел, ди. Ләкин аны филне туктатучы зат туктатты, ди. Филне туктатучы зат ул Аллаһ Тәгалә. Фил дигәне инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм туасы елны Мәккәне, Кәгъбәтулланы җимерергә барган гаскәр турында сүз бара. Ягъни инде Аллаһ Тәгалә алга җибәрмәде шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне һәм инде сәхабәләрне. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәссәлам Худайбия дигән җирлекнең иң кырыена ук барып төпләнәләр шунда һәм анда Аз сулы гына бер чыга, су чыганагы була, чишмә була, шушының кырында туктыйлар. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде Аллаһ Тәгалә аңа фатиха бирмәгәнен, рөхсәт бирмәгәнлеген күргәч, әйтә: "Алар миннән нәрсә генә сорасалар да, мин әлбәттә аларга бирермен", ди. Ягъни курайшларга. Әгәр дә ул дингә каршы килмәсә ди, Аллаһ Тәгаләгә каршы килмәсә ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына Будайл дигән кеше килә. Ул инде Хузага кабиләсеннән була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа ни өчен килгәнлеген аңлатып җибәрә. Будаилдән соң Бәну Кинана кабиләсеннән булган бер кеше килә. Аңа да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңлатып җибәрә ни өчен килгәнлеген. Һәм соңыннан инде Гурва ибн Мәсгуд дигән кеше килә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән сөйләшер өчен. Гурва ибн Мәсгуд килә һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм белән әңгәмәсен башлагач, ул һәрдаим пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сакалын тотмакчы була. Аның артында торган Мугира ибн Шугба, бу инде Гурва ибн Мәсгудның э, ир туганының энесе була. Э, ул һәрвакыт инде менә шушы кылычының кыны белән инде тегенең кулына бәреп төшерә. Һәм Гурва ибн Мәсгуд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән очрашканнан соң кайтып китә һәм инде Курайшиләргә мөрәҗәгать итеп әйтә. Ул инде аның ушы китеп сөйли. Минем ди Хәсрау кырында да булган бар ди, император кырында да булган бар ди, башка патшалар кырында да булган бар, ләкин Мөхәммәднең сахабәләре шул хәтле ди аңа хөрмәт күрсәтәләр. Бер патшаның да иптәшләре аңа андый хөрмәт күрсәтмиләр, ди. Һәм ул аңлата, аның ди төкереге берәрсенә чәчрәсә, ул алар, алар аны тизрәк сыпырып куялар, ди, хөрмәт белән, ди. Алар аннан калган, тәһарәтеннән калган су өчен сугышып китергә әзерләр, ди. Алар бер вакытта да аның кырында тавышларын күтәрмиләр, ди. Нәрсә дә булса әйтсәләр, аның инде әмерләрен җиренә җиткереп башкарырга тырышалар, ди. Һәм бу кеше сезгә, ди, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм сезгә яхшы тәкъдим итә, ди, яхшы әйбер тәкъдим итә, аны кабул итеп алыгыз, ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм мәккәлеләр белән сөйләшер өчен Гомәр радыяллаһу анһуны җибәрмәкче була. Гомәр радыяллаһу анһу әйтә, мине анда ди саклар кеше юк, ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Госман ибн Гаффан радыяллаһу анһуны сайлап ала һәм аны инде илче буларак җибәрә. Госман радыяллаһу анһу ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең инде кияве дә булып тора, беренче сәхабәләрдән ике нур иясе дип әйтәләр. Бер риваятькә караганда, ике нур иясе дигән сүз турыдан-туры аңларга була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер-бер артлы ике кызына өйләнгәнен. Икенче риваятьләр буенча карыйлар, ул ди көнгә ике тапкыр Коръәнне укып чыга иде ди. Шуңа ике нур иясе булган дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә әлбәттә бу турында инде белүчерәк. Һәм Госман радияллаһу анһуны элек-электән үк кешеләр ярата торган булалар. Хәтта менә э, пәйгамбәрлек иңгәнче үк, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ул ислам динен кабул иткәнче үк Госман радияллаһу анһу Хатын-кызлар ди балаларына, әл, безнеңчә инде әйткәндә, әлли-бәлли-бәү дип әйткәндә инде, бишек җырын җырлаганда, алар инде көйлиләр иде, такмаклыйлар иде. Мисал өчен, Ухиббука вар-рахман хубба Курайшин ли Гусман ди. Теге бер хатын ди баласын ярат әйткәндә, тибрәткәндә әйтәләр, әйтә иде ди. Мин сине ди, шәфкатьле, мәрхәмәтле булган Аллаһ белән ант итәм, яратам шул хәтле ди, баласына әйтә. Ничек ди, ничек итеп ди, Курайшлар ди Госманны яраталар ди. Курайш халкы Госманны яраткан кебек, мин сине яратам дип, менә шулай итеп баласын тибрәтәләр иде. Ягъни Госман радияллаһу анхуның инде дәрәҗәсе, абруе көчле иде. Һәм инде ул э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм исеменнән мөселманнар э, мөшрикләр белән сөйләшергә китте. Һәм инде аның белән яхшы сөйләшәләр, ул инде бөтен әйберләрне яхшы итеп аңлата һәм Госман радияллаһу анхуга таваф кылырга тәкъдим итәләр. Ә ул бит инде э, ничә еллар буе шушы Кәгъбатулланы күрмәгән, ләкин Госман радияллаһу анху әйтә, мин дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм кылмыйча торып тавафны кылмыйм дип э, баш тарта. Ул арада мөселманнар арасында Госман үтерелде дигән инде сүз таралып китә. Ни өчен? Чөнки Госман радияллаһу анху озак кына кайтмый тора. Шушы эшләр белән инде бүленеп, һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шул сәбәпле э, бер агач төбендә ант ала башлый бөтен мөселманнардан. Һәм бөтен мөселманнар, кайберсе хәтта өчәр тапкыр ди ант иттеләр. Качмаска һәм үлгәнче сугышырга ди. Менә бу бәйгать дип атала, ант дип атала. Менә бу ант белән Аллаһ Тәгалә риза була. Бу турыда инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә индерә. Инде бу вакыйганың, Худайбия вакыйгаларының ахырын, иншалла, киләсе дәресләрдә карарбыз. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга ныклы иман, тәүфик, һидаят, истикамәтләр насыйп әйләсен.